в отношении Ахметова меру пресечения в виде заключения под стражу. Тикшерүчеләр Илнур Әхмәтовны мошенниклык һәм вазифаи вәкаләтләрен арттыру мәддәләре буенча кузгатылган җинаять эше нигезендә кулга алуны сорый. Алар фикеренчә 2019 елның язында Татаргрализинг һәм Мөслим районы арасында килешү төзелгән була. Шуның нигезендә районга төрле милек, шул исәптән биналар һәм авыл хуҗалыгы техникасы тапшырылган. Тикшерү ачыклаганча, Әхмәтов милекне район балансыннан чыгару турындагы буйрыкка кул куйган, ә милекне район җитәкчелегенә якын кешеләр үз файдасына кулланган. Совместно с неустановленными лицами путем обмана похитил. 2019 елның мартыннан шул елның августына кадәр вакыт эчендә билгесез затлар белән бергә ялган алым аша Мөслим районы милкен үзләштерә. Шулай ук ул вазифаи вәкаләтләрен арттырган, нәтиҗәдә районга 88 миллион сум зыян килгән. Илнур Әхмәтов бүген үз гаебен танымады. Мин бу эшкә катнашмадым, комиссия биргән документларга кул гына куйдым, анда барлык имзалар да бар иде. Тикшерү нәтиҗәләрен бүген судта карадылар, шаһитларның да күрсәтмәләре бар. Они подтверждают факт совершения правонарушений, но именно на Ахметова они не указывают. Да, но на Ахметова не указывают. Именно не все свидетели, получается, правильно я понял? Из указанных вами. Нәтиҗәдә мәхкәмә сак астына алу турындагы үтенечне кире кагарга дигән карар чыгарды. Әхмәтовның элек хөкем ителмәүдә исәпкә алына, ул бала тәрбияли, кулга алмаска дигән карар кабул ителде. Шикләнүче һәм аның адвокаты әлеге карардан канәгать. В ходе исследования доказательств, Әхмәтов җинаять кылуда катнашкан дигән нигездә юк. Әйе, ул документка кул куйган, ләкин бит ул шул рәвешле милекне үзләштергән дигән сүз түгел. Шул рәвешле Илнур Әхмәтов иректә кала, яр Чаллы суды карарына тикшерүчеләр югары судка шикаят бирә ала. Илнур Әхмәтов быел икенче мәртәбә тикшерү астына эләгә. Кышын аны сәүдә үзәген файдалануга тапшыруга рөхсәт биргәндә вәкаләтләрне арттыру турындагы эш буенча тикшерү изоляторына утырткан иде. Әмма соңрак югары суд бу карарны кире какты. Чаллыдан Илдар Сафиуллин, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы.